Hayırlı günler şeşken, nичек хәлләрегез? Hayırlı gün Zoya, hayırlı gün hürmetli tamaşaçılar. Barысы da bик яхшы дип әйтәс килә, Аллага шөкер. Матур гына яшәп ятабыз, иҗат итәбез. Бүгенге көндә нәрсә белән мәшгульсез? Эшләр бик күп. Иҗат кешесе инде ул тик торса булмый. Шуңа күрә монда инде тормыш мәшәкатьләре белән бер рәттән иҗатны дәвам итәбез. Бу көндә 2 яңа җыр өстендә эшләп киләм. Берсе тормыш иптәшем белән яңа дуэт җыр, берсе инде үземнең генә башкаруда яңа җыр. Әлегә сер, киләсе менә бер ике ай эчендә инде тамашачылар белән таныштырырмын дип уйлыйм. Һәм әкренләп шул Сабантуй вакытларына да әзерлек бара башланды, программаны әзерлибез. Вот шуның белән бердән инде безнең студиябыз бар, инде балалар сәнгать мәктәбе. Әле анда да шөгыльләнәбез, шуңа күрә буш вакыт юк диярлек, Аллага шөкер. Эшләп яшибез, эшләп ашыйбыз. Шешкә ирең белән дуэт җыр дип әйттең. Миңа калса әле моныңчы тамашачының иреңнең җырлаганын ишеткәне юк иде. Бәлки ишеткән кешеләр бардыр. Ул инде җырчы карьерасын бер заман башлаган иде. Анарысын бер вакытта кырт кисеп, юк, мин җырламыйм дип әйтеп куйды да, шул алып бару эшләре белән генә шөгыльләнә башлады. Аннан минем концертларны оештыручы булып. Хәзер мин аны яңадан инде бераз әйдә инде җырлыйк, синең яхшы килеп чыга дип, кайбер проектларга бергәләп җыр белән дә керә башладык. Соңгы арада инде бу көннәрдә бер җыр яздырсак, аңа кадәр инде без бер 4 җыр яздырылган бар безнең дуэтлар. Барлы концертта да катнаштык. Тамашачылардан бик күп уңай отзывлар килде. Мин инде аны хәтле көтмәгән идем дә. Менә сез ирегез белән икегез дә иҗатта балагызны кем караша дип сорыйм әле. Аны икегезгә дә гастрольгә чыгып китәргә туры килсә, Веснаны кемгә калдырасыз? Бала гел үзебез белән инде. Узакка киткән вакытта инде әниләр ашалар, минем әни, иремнең әнисе, шулай. Булай в основном безнең белән безнең эшне күреп үсә. Кайвакыт туеп та китә инде безнең җырлаудан. Шуңа күрә андый проблемалар юк теге. Кайда калдырыйм икән дип. Веснадан инде иҗатка тартылу күрәсеңме? Аның иҗатка тартылу бар, ләкин мин моны бик теләмәс идем. Чөнки үзебез шунда кайнагач, выборны аңа куям инде, ул үзе ничек тели, ничек сайлый, киләчәктә шулай булыр. Әмма бүген көндә ул инде җырлый, биергә ярата, кайвакыт әллә каян уйлап чыгарып, әллә нинди җырлар җырлый, я песню сочинила дип әйтә ул шунда. Мин инде игътибар белән тыңлыйм, хуплыйм, мактыйм. Алга таба ничек булыр? Иң мөһиме исән-сау, бәхетле, тәүфыйклы бала булсын. Инде иң актуаль сорауларның берседер. Весна янына качан тагын энекәш яки сеңлекәш алып кайтасыз? Еш бирәләрме бу сорауны? Бу сорауны соңгы арада еш бирә башладылар. Шуңа инде уйлап куйдым, елмаеп. Үз вакыты белән булыр. Әлегә без инде аның өстендә эшләгән юк, тырышкан юк аның хәтле. Пока бер бала җитеп тора, пока безгә, инде уллар әйтсә хак әйтә диләр инде, икенче бала кирәк обязательно диләр, шуңа үз вакыты җитү белән булыр, хәбәр итәрмен. Ярый, яхшы. Шешкә, синең хейтерларың бармы? Алар бөтен кешедә, бөтен җирдә бар инде хейтерлар. Аларга кайвакыт рәхмәт дип әйтәс килә. Алар булмаса безнең инста битләребез популярлык яуламас иде бәлки. Кайвакыт була, күңелгә тигән әйберләр була. Әлбәттә, мин аңа инде игътибар итмәскә өйрәндем. Чөнки теләгән кеше килеп, лучше минем битемә әйтсен. Хәзер инде шундый заман китте, элек гайбәтне капка төпләрендә сөйләшеп утырсалар, хәзер инде Instagram битләрендә шундый заман җитте бит хәзер. Шулай да күңелеңә тигән комментарий.
Минемме? Benim алар хәзер юк инде уже. Мин аларны онытып бараммы? Менә бу оныта алу сәләте, ул шундый әйбәт сәләт. Син ишеңдә начарлык йөртмисең, үпкәләрне йөртмисең, шуңа күрә мин даже аерып әйтә алмыйм. Ну, гаиләгә кагылышлы күп булды. Андый комментарийлар, алар башта миңа бик тиде күңелгә, хәзер инде мин аларга просто игътибар итмим. Шешкә, син үз-үзең белән гармониядә яшисеңме? Ниндидер кимчелекләр аркасында синең борчуларың бармы? Безнең дөнья хәзер шундый тиз бөтен әйбер. Гармонияны һәрвакыт сакларга тырышам. Ансыз булмый. Булды минем заманда йоклый алмаган вакытларым. Бәлки нервыда булгандыр, белмим. Кайвакыт мантралар тыңларга яратам. Мантралар тыңлап, йокларга китсә, мин икенче көнне яңа туган бала сыман уянам. Шуңа алар миңа бик булыша. Алар дуга сыман, или дуганы инде һәр көн укып ятам. Миңа калса, үзең белән үзең гармонияда булырга кирәк, тырышырга кирәк һәр кешегә шулай. Мин бүген көнем белән бик бәхетле, канәгать. Аллага шөкер, андый зур проблемалар юк. Барсы да решать итәрлек проблемалар шуңа күрә. Гармония миндә бар, мин моңа бик сөенәм. Киләсе сорау ул сезнең гаиләгезгә кагылышлы. Менә Instagram битен карыйсың, бит инде бар да яхшы, кеше бит инде әлбәттә үзенең начар энергиясын, начар хәбәрләрен анда куярга тырышмый, шулай да менә сәхнә арты ничексең, менә гаиләдә ничек хәлләр? Син нинди хуҗабикә, иреңнән син уңдыңмы? Шул нечкәлекләрне сорыйсы килә. Ул инде чынлап та бик нечкә әйберләр. Менә мине сәхнәдә башта күргән кешеләр, тормышта күргәч, алар минем бөтенләй икенче төрле кеше икәнне аңлыйлар. Алар нишәктер мине сәхнәдә усал дип, шундый төрле төртмәле җырлар җырлый дип кенә уйлыйлар. Миңа калса, минем репертуарда бит инде моңлы җырлар да бар, тирәнештәлекле җырлар да бар. Мәсәлән, бу яңа язган туганнар җыры, кайтуны кырка зурар, минем кояшым кебек җырлар. Ниләр булды сиңа авыл, алар шул хәтле тирән мәгънәле, күңелгә керә торган җырлар. Нишәптер аларны күрмиләр, нәкъ менә шул төртмәле җырлар аркасында минем турымда ниндидер фикер йөртәләр. Тормышта күргәч, алар син шул хәтле гади икән, син шул хәтле скромный дип әйтәләр алар. Чынлап та күп сөйләшергә яратмыйм. Күбрәк менә шул по теме дип әйтәсе килә. По теме гына сөйләшеп, гайбәт сөйләргә яратмыйм. Үземнең дөньям. Инде гаиләгә килгәндә, гаиләдә без ирем белән алай теге, син ир, мин хатын дип тормыйбыз, бөтен эшне бергә башкарабыз. Алай җиңелрәк. Баланы да бергә карыйбыз. Син шуны гына эшлә, мин шуны гына эшлим, андый сүз бөтенләй юк. Аңлашып яшәү кирәктер дип уйлыйм, албатта да шулай булсын инде. Син нинди хуҗабикә? Мин начар хуҗабикә. Мин кәефем булмаганда ашарга, пешерергә бөтенләй яратмыйм. Кәеф булганда инде нәрсә телисем, шуны пешерәм. Телим икән җыештырам, телим икән җыештырмыйм. Мин шундый кеше. Әйтмим үземне, мин шундый әйбәт, мин бөтен әйберем үз урынында дип. Инде иҗат кешесе буларак, минем творческий бардак та булырга мөмкин. Кайвакыт идеальный бөтен әйбер, бөтен җирем булырга мөмкин. Төрле вакытлар була. Алар инде минем күңел халәтемнән торадыр дип уйлыйм. Ирең, димәк, моңа игътибар бирмәскә өйрәнде инде. Ни ашарга пешмәгән дип? Без икебез бер төсле. Машинада костюмнар, бөтен әйбер шунда булырга мөмкин, бөтенесе шулай төялгән. Без каядыр вечно чабабыз, аннан кайтып керәбез, аннан ул киемнәрне
оптым жуабыз, менә шундый безнең Круговар. яшәешебез шундый. Шешкә менә бүгенге дөнья хәлләренә синең карашың, гомумән ул вирус сине куркытамы? Карыйм, маскада кимәгәнсең бүген. Куркыта инде әлбәттә, ничек куркытмасын. Просто әйдә безнең Казаныбызга килеп җитмәгәндер дигән өметтә калам һәм барыгызга да исәнлек саулык телим. Алай-болай заражаться итә булсак, мин инде уйлыйм, гаиләбез белән авылга кайтып китәрбез дип. Барыгызга да исәнлек саулык телим. Бер-берегезне саклагыз. Бу афәтләр инде үтеп киткәч, Алла бuyursa, яңа концертларда, банкетларда, сабан туйларда күрешербез дип ышанып калам. Сау булыгыз.